إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبأس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقطع حمد سنالر بزغا رزق берип турушу Роббыбызга гана тийишле һәм безгә гыйбадат юлын, җәннәт юлын күрсәткән түребездән чыккан салават шәрифләр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламнең сахабаларына, гаиләләренә барып ирешсә иде. Һәм менә әлхәмдүлилләһ Аллаһка бик күп хәмд сәнәләр, мактаулар безне шушындый да фазилатлы көнгә ирештерде. Менә бүген елның, айларның, атналарның иң хәерле көне. Елның иң хәерле көне ул да булса Арафа көне. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Аллаһ каршында да иң улуг, иң хәерле көннәрнең берсе Яумул Арафа диде, Арафа көне диде. Бүген безнең хаҗиларыбыз да Арафада нишлиләр? Дуга кылалар. Һәм шулай ук атнаның да иң хәерле көне ул Җума көне. Әле беләбез, үткән җомгада сөйләгән идек, менә бүген Арафа көнендә ураза тоту иң фазилатлы гыйбадәтләрнең берсе диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Ураза тотучының дугасы кире кагылмый диде. Менә бүген аеруча фазилатлы көн дугага. Чөнки ураза тотканда ураза тотучының дугасы киртәсез кабул була диде. Һәм бүген әле Арафа көне дә хаҗиларның дуга кылына торган көне. Кайбер галимнәр әйтә, безгә дә кагылады, шушы көндә дә күбрәк дугада булу. Әйе, хаҗиларга охшап инде иләдән алып акшама хатлык дуга кылу, ансы артыграк, ансы теге сөннәттә килми. Әмма барыбер, менә шушы ураза тоткан кешеләр әгәр дә дуга кыла икән, biz дә шушы фазилаткә ия була алабыз. Чөнки хадистә әйтелгәнчә, нәрсә диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям? Арафа көнендә ураза тоткан кеше аның үткән елдагы һәм киләсе елда гөнаһлары гафу ителә диде. Һәм ураза тотучының дугасы кире кагылмый диде. Шуңа күрә менә бу көнне гафиллектә булмыйча нишләргә кирәк? Күбрәк дугада, шушы уразабызны кайгыртуда, зикр, тәсбихтә. Һәм инде менә бүгенге көннең иртәнге намазыннан безнең тәкбир әйтү башланды. Шулай бит? Иртәнге намаздан безнең һәр фарыз намазыннан соң тәшрик көннәре биткәнче, бүгенге көнне санап 4 көн инде, тәшрик көннәрен генә санасак 3 көн буе һәрбер фарыз намазыннан соң тәкбир әйтү хәерле гамәлләрдән булып тора. Аллаһу акбар, ла илаһа илляллаһ, валлаһу акбар, валиллаһил хамд. Моны онытмаска кирәк. Һәм гомумән шушы тәшрик көннәре безнең тәкбир әйтү, зикр әйтү көннәре. Һәм инде менә иртәгесе, шәт иншалла Аллаһы Тәгалә һәр барчабызга да тормыш бирсә, улуг бәйрәмебезне каршы алабыз. Шулай бит? Һәм менә бу бәйрәмдә мөселманнарның тормышында аерым бер зур шатлыклы көн. Һәм менә бу динебездәге бәйрәм, ул күңел ачу шатлык белән бергә әле нәрсәдә? Изгелек кылу, хәерле гамәлләр кылу. Менә динебездәге бәйрәм шунсы белән аерылып тора, бүтән кеше уйлап чыгарган бәйрәмнәрдән динебездә Аллаһы Тәгалә раслаган бәйрәм ул туганлык җепләрен ныгытуга, ул мохтаҗларга ярдәм итүгә, ул береңгә бүләк бирүдә һәм изгелек кылуга юнәлтелгән. Кыры ашау ишү генә түгел.
Чөнки менә Рамазан аендагы гаетне карасак, без нишлибез? Гаеткә хәтлек фитр садакасы бирәбез. Изгелек кылып, шулай бит. Мохтаҗларга без азык-төлек өләшәбез. Шушы гаеттә алар да ашасыннар, күңел ачсыннар дип. Шатлансыннар, ачу тормасыннар дип, табаннары мул булсын дип ярдәм итәбез. Һәм менә шушы Корбан гаетендә шулай калганнарның хәленә кереп, аларга бигрәк тә әле итле ризыкны яратабыз бит. Корбан чалып, шушы иттән тәмле ризыклар пешерсеннәр дип, без шушы чалган малыбыздан ит белән бүлешәбез. Мохтаҗларга, факирләргә, шулай ук туганнарыбызга. Менә гаетебезнең максаты изгелек кылу, садакалар бирү һәм туганлык җепләрен ныгыту. Әле без алачакбыз Корбан ите ничәгә бүленә дип. Менә Корбан итен бүленгәндә дә галимнәр киңәш итә 3-кә бүленергә. Ни өчен? Менә берсе шушы садака, изгелек кылу, факирләргә бирәбез бит. Икенчесе кемнәргә киңәш итә дә? Күршеләргә, туганнарга. Ә безнең динебездә күршеләр белән яхшы мөнәсәбәттә туру һәм туганлык җепләрен ныгыту ул бик фазилатлы үстен гамәлләрдән булып тора. Һәм менә монда да гаеттә дә Аллаһу Тәгалә этәрә мусульманнарны шушы туганлык җепләрен ныгытырга. Күршеләргә шушы бүләк биреп, күршелек мөнәсәбәтен тагын да якынайтырга. Күрәбезме, гади генә бәйрәм түгел. Фикерләсәк, уйласак, җәмгыятьне, халыкны яхшы якка үзгәртүгә юнәлтелгән бу бәйрәмнәр. Кызганыч, менә зур кимчелек бар безнең. Әйе, менә коммунистик чорга да гаепләп була, динсезлек чорыннан да гаеп табырга була. Әмма хәзер иркенлек бер кешедә бәйрәмнәрне зурлап үткәрүдән тыймый. Безгә менә шушы бәйрәмнәребезне шатланып, зур итеп, туганнар белән җыелып, дуслар белән җыелып үткәрергә өйрәнергә вакыт җитте. Менә бездә бик зур кимчелек, без куймак белән чәй ичәбез дә, безнең бәйрәмебез бетте шуның белән. Китәбез эшкә, бакчага, бәйрәм хисе гомумән юк. Әгәр дә кеше уйлап чыгарган бәйрәмнәр булса, без зурлап атналар буе әзерләнәбез, атналар буе анда кибеттә йөрибез. Күрәбез бит кибетләрдән ни зур чират, шулай бит берәр бәйрәм җитсә. Ә үзебезнең менә Аллаһу Тәгалә шушы изгелеккә таратырган зур бәйрәмне без уйлап та карамыйбыз. Бу тақвалыкның заиф булуыннан, Аллаһка ышануыбызның заифлегеннән. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә Кур'анда әйтә, Хаҗ сүрәсенең 32-нче аятында: "Ва ман ю'аззим ша'аириллаһи фа иннах мин тaqвал кулуб." Кемдә Аллаһу Тәгаләнең шушы дини йолаларын зурлый икән, хөрмәтле икән, бу тaqвалыкның билгесе ди. Тaqва калыптан чыга ди. Әгәр дә без гадәти көн кебек куймак белән чәй ичкән көн генә кабул итәбез икән, туганнар белән җыелышмыйбыз, дуслар белән җыелышып бер-беребезгә бүләк бирешмибез икән, шатланмыйбыз икән, бәйрәм итмибез икән, һаман эштә икән, димәк бу күрсәтә безнең шушы бәйрәмне хөрмәт итмәүдән. Кайсыбызның әле менә кешеләр уйлап чыгарган бәйрәмдә эшкә бару. Бөтенебез җыелышып, туганнар, гаиләләр белән бәйрәм итәбез. Салютлар аттырабыз анда, төрле салатлар, шашлыклар, пловлар пешерәбез. Һәм менә үзебезгә шунда инде сорау бирик. Аллаһның бәйрәмен үстен куябызмы, кешенең бәйрәмен үстен куябызмы? Без шушы бәйрәмнәрне дә зурлап үткәреп, Аллаһу Тәгалә безгә әҗрен бирәчәк. Аллаһу Тәгалә безгә савабын бирәчәк, бәрәкәтен бирәчәк. Шуңа безгә гади генә көн килми. Олуг, зур бәйрәм килә. Туганнар белән, дуслар белән җыелып, плов пешереп, шашлык пешереп, бүләкләр бирешеп бер-беребезгә, балаларны уйнатып, балаларыбызга бүләкләр биреп, күңел ачатырга. Менә моңа бик игътибар итик. Һәм шушы бәйрәмнең инде төп өлеше нәрсә? Корбан чалу. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Кәүсәр сүрәсенең 2-нче аятында әйтә: "Фасалли" нәрсә ди? "Фасалли ли раббика ванхар" ди.
Раббың ризалыгы өчен ди намаз укыды, аннан соң корбан чалды. Галимнәр тәфсиргә килгәндә ике төрле тәфсир бирделәр. Фасалли, гомумән намаз уку турында әмер бара диделәр. Бар фикер кайбер галимнәр әйтте. Корбан айтының намазы диде. Башта менә шушы корбан айтының намазын укы, аннан соң инде барып корбаныңны чал дип. Ике мәгънәдә дөрес. Чөнки һәрбер мусульман кешесенә намаз уку фарыз. Фасалли. Әмер итеп әйтә Аллаһ Субханаһу ва тааля. Намаз укыды. Ван харды һәм корбан чалды. Менә мусульман кешесенә кайсы вакытта корбан чалу фарыз була, ваҗиб була. Әгәр аның яшәү минимумыннан тыш, мәсәлән, безнең бит айлык бюджет бүленә, шулай бит, кәсебебездән, гаиләдән. Мәсәлән, бензинга, азык-төлеккә, ЖКХга, газ утына дигәндә, анда киемгә һәм башка кирәк-яраклардан тыш, бөтен шушы кирәк-яракны санап, корбан чалырга акча кала икән, 8,000, 10,000 инде уртача инде. Мондый кешегә корбан чалу ваҗиб була, Ханафи мазхабы буенча. Әйе, җумһур буенча калган мазхабларда ул сунна муаккада. Әмма бер сунна муаккада, русча әйтсәк, усиленно сунна. Җиңел карарга кирәкми. Һәм икенче сорау туа, нинди хайваннар корбанга чалына? Корбанга чалына торган үзенең хайваннары бар. Тавык, каз, үрдәк корбанга чалынмый. Мөмкинчелек еме ул инде, тавык кына чалам дип без корбан чала алмыйбыз. Корбаннан китми ул. Аллаһ Субханаһу ва тааля моңа дәлил итеп, Хәҗ сүрәсенең 34-нче аятында нинди корбанга чалынырга тиешле хайваннарны бәян кылды. Һәм ул әйтте: "Ликулли умматин джаална мансака лiyazkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am." ди. Нәрсә диде? Һәрбер уммат өчен ди без корбанны фарыз кылган идек ди. Ни өчен ди? Шушы корбанны чалганда Аллаһны зурлап, Аллаһның исеме белән чалсыннар өчен. Һәм нинди хайваннардан диде? Бәһимәтул ан'ам. Дүрт аяклы, дия, үгез, сыер, сарык, кәҗә. Ягъни корбанга ярый торган бәһимәтул ан'ам. Дүрт аяклы нәрсәләр булды? Аллаһ Тәгалә галимнәр әйтте, иң фазиләтлесе беренчесе ди, дия бара диде. Икенчесе ди сыер. Өченче урында үгез. Дүртенче урында сарык. Бишенче урында кәҗә. Менә шулай таклап бара. Иң хәерлесе дидек. Дия, сыер, үгез, сарык, кәҗә. Һәм инде менә бу дия, сыер, үгез 7 гаилә белән бергә кушылып чалырга рөхсәт ителә. Чөнки сарык, кәҗәне аны бер гаилә исеменнән генә суйырга рөхсәт ителә. Әгәр дә инде зур хайван булса, 7 гаилә җыела икән, 7 яки дус, 7 туган, бер сыер чала икән, бөтен гаиләдән дә корбан өстеннән төшә. Һәмендә кайбер сораулар бирәләр, менә әтияни белән яшиләр бит инде, кайбер балалар шулай бит, әби бабай белән. Менә күп сорау килә, һәрбер гаилә менә айрым чалырга тиешме яки берәүме? Галимнәр әйтә, мәсәлән, өйдә тора икән, әтиянисе белән инде шушы өйдән бер корбан чалына икән, шушы җитә. Айрым әтиянисенә дә, яшь парларга да айрым корбан чалырга кирәк түгел. Гаиләдә бергә яшәгән гаилә бер корбан чала икән, шул өстеннән төшә. Өченче мәсьәлә яшьләре. Шулай ук безнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кайсы хайваннар нинди яшьтә чалынырга тиеш диде. Дия 5 яшьтән дә ким булырга тиеш түгел диде. Сыер, үгез 2 яшьтән дә ким булырга тиеш түгел диде. Сарык, кәҗә кимендә 1 яшьлек булырга тиеш. Әмма менә бу сарыкка
Сарык тәкәсенә дигәндә искәрмә бар. Әгәр дә 1 яшьлек шикелле теге таза, русча әйтсәк, упитанный була икән, ул вакытта ярты еллыкны да чалырга рөхсәт итәләр. Һәм шушы аятта лиязкуру смаллаһи ди. Шушы аяттан инде файдаларны алдык, нинди хайваннарны чалырга тиеш, ничек яшьләре дидек. Һәм шулай ук шарт булып тора, нәрсә өчен ди? Аллаһның исемен зурлап, Аллаһны зикр итеп шалсыннар өчен ди. Ягъни курбан чалганда, курбан гына түгел, гомумән хайван чалганда шарт булып тора Аллаһны зикр итеп чалу. Ничек итеп? Бисмилла, Аллаһу акбар ди. Кыйблага юнәлтү хәерле булып тора, әмма шарт түгел. Кыйблага юнәлтеп, сул ягына яткырып хайванны Бисмилла, Аллаһу акбар дип чалу шарт булып тора. Әйе, кайбырак күрергә туры килә. Кайбыраулар ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип чала. Андыйлар да бар. Зикр бит инде, шул дини дуга бит инде диде, безнең абзыйлар чалып җибәрә. Бу курбанлыктан китми. Һәм алимнар әйтә, хәтта бу итти халал да булмый ди. Ни өчен? Чөнки шарт үтәлми. Ну зикр бит инде. Русча әйтсәк, какая разница? Нинди аерма бар? Бисмилла, Аллаһу акбар да зикр, ла илаһа илляллаһ да зикр. Аллаһны бит инде син алмыйсың. Но заводтан машина чыгарды икән бензин белән йөрергә. Син бер машина бит инде. Тегесе дә соляр да ягылып, бензин дә ягылып. Машина чыкты икән соляр белән йөри тора, аңа бензин салсаң йөриме ул? Юк, двигатель эштән чыга. Шулай бит. Бензинле машинага соляр салсаң йөриме ул? Йөрмәй. Ни өчен? Бер машина, бер соляр, бер ягылып, әмма машина йөрмәй, эштән чыга. Һәрбер гыйбадәттә үзенең шарты бар. Аллаһ Тәала әйтте икән, курбан чалганда бисмилла, Аллаһу акбар дип шулай чалынырга тиеш. Ла илаһа илляллаһ дип тә түгел, башка зикрләр дә түгел. Субханаллаһи ва бихамдихи дә дип түгел. Әле теге сабыр кешегә бирергә кирәк. Кайбер кызучан абзыйлар сүгенеп тә җибәрә. Андыйлар да бар. Шуңа күрә динирәк теге намаз укыган кешеләргә чалдыру хәерле булып тора. Андыйлар да бар, кызып киткән абзыйлар кайбер вакыт сүгенеп тә чалган кешеләр бар. Андыйларны да ишетелә, күрелә. Шуңа күрә игътибарлы булырга кирәк. Курбан гына түгел, гомумән хайван чалганда курбанга бигрәк тә менә бу зикргә игътибар итәргә. Бисмилла, Аллаһу акбар дип. Хәерле инде әйтте, кыйблага юнәлтү. Һәм төп шарт ул булда булса ихласлык. Ничек Аллаһ Субхану Тәала әйтә Ан'ам сүрәсенең 2-нче аятында: "Кул әйтте, инна салати ва нусуки ва махяя ва мамати лиллаһи раббил аламин." Әйтте, укыган намазымда, чалган курбаннарымда, шушы яшәүшемдә, үлемемдә кем өчен генә ди? Аллаһ өчен генә ди. Әгәр дә ашарга ит бетте, холодильник бушады, әйдә как раз менә курбан җитте, иттә кирәк, курбан чалы ит булыр дип чала икән, Аллаһка якынаю, Аллаһ ризалыгын алу дигән ният түгел, әнә ит өчен генә чала икән, курбаннан китми. Аллаһ кабул итми, илләдән һәр гыйбадәтне ихласлык белән генә кабул итә. Шушы курбан чалганда ихласлык булырга тиеш, менә Аллаһның әмерен үтәп, аның ризалыгына ирешеп җәннәткә кирим дигән теләк белән без курбанны чалырга тиешбез. Һәм курбан чалу, менә 10 меңгә сарык алып, яки бер 15 меңгә инде теге сыерга кушылып курбан чалдыру, шушы микъдарда садака бирүгә күпкә хәерлерәк. Нама игътибар итәргә кирәк. Кайбер сорау килә, менә бу гына яздылар, хәзрәтте курбанга акчам барды, курбан таба алмадым ди, ярыйма садака итеп кенә бирсәм ди. Садака бирү хәерле, сүздә юк. Әмма шушы көндә курбан чалу, шушы 10 мең, 15 мең садака бирүгә күпкә хәерлерәк, саваплырак, дәрәҗәлерәк. Һәм Аллаһ күбрәк ярата курбан чалуны шушы акчага алып, садака бирүгә караганда. Бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, тырышса, иңәү китереп бирәләр. Җиңел генә карарга ярамый. Һәм тагын бер бик мөһим әйбер инде, бик җиңел карала курбан чалганда.
Ул да булса корбан чалганда шушы хайван каршында пычак кайрау, башка хайваннарны аның күз алдында чалу тыела. Хайван чалуның бик зур әдәбе, хайван ул акылы булмаса да, анда бит бәрібір әз булса да теге курку хисе бар. Ул күрә икән, аның каршында суялар, аның каршында пычак, ул бит бәрібір аңлый. Һәм динебез тыя шушы хайванга курку кертү. Хәтта ди пычакны да чыгарырга ярамый, яткырып ышкып җибәргәнчә хәтле. Шуңа күрә менә булдыра алганча Фаттакуллах мастатa'тум ди Аллаһ. Булдыра алганча Аллаһтан куркыгыз ди. Булдыра алганча тырышырга кирәк. Пычакны хайванга күрсәтмичә, аның каршында кайрамыйча, һәм аның каршында инде суймыйча. Ул теге әгәр дә кемнеңдер зур бизнес икән инде, зур аның күп хайваннар бер статлы суйып тора икән, бәрібер тырышырга кирәк теге суя торган җирләрне бигрәк кыймалар кырытма эшләргә. Дөнья эшендә бит тырышабыз. Нишләп монда Аллаһ өчен тырышмаска тиешбез? Иш алганда да, машина алганда да тырышабыз бит әле. Бүтән тиенгә, бүтән ноктасына хәтлек, бүтән болтигына хәтлек тикшереп чыгабыз. Нишләп әле без Аллаһ өчен ахиратка илтә торган гамәлне тикшерергә тиеш түгелбез. Машина алганда бит форумнарда утырып киңәшләшеп анда бүтән нәрсәсенә тикшереп бетерәбез. Нишләп әле без корбан алганда да тикшермибез, аның бүтән кимчелекләре бармы, юкмы, сәламәтме ул, авыртымы ул? Бүтән хайваннар күреп торамы, күрмиме, җиренә җиткерәм ди. Нишләп без дини йолаларыбызны җиренә җиткереп үтәргә тырышмыйбыз? Дөньябызны бит тырышабыз. Дөньяны тырышкан кебек динебездә дә шулай һәрбер нәрсәне җиренә җиткереп эшләргә тырышырга кирәк. Чөнки Аллаһ Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм Муслим риваятында килә торган хадистә инна Аллаһ катаба al-ihsана ala kulli shay. Аллаһ Тәала һәрбер нәрсәгә ди, һәрбер нәрсәне ди яхшылык белән эшләүне ди фарыз итте ди. Катаба фарыз ителде ди. Нәнинди генә эш эшләсәң, син аны җиренә җиткереп эшләргә тырышырга тиешсең. Синең өстеңдә бурыч булып тора. Фәйза каталтум фахсину qitlata ва иза забахтум фахсину зибхата. Әгәр дә ди шушы корбан чалсаң ди, хайванны чаласың икән ди, корбанда гына түгел, гомумән. Һәм беренче шиксез корбанга да кагыла инде. Корбанны ди, хайванны ди җиренә җиткереп чал ди. Аны ди газапламыйча, җаны чыгып бетмичә, аның теге тиреләрен салдыра башламыйча. Чөнки нәрсә ди? Вал юхидда хадукум шафрату лиюриха забихатуху. Ханды пычагын ди суя торган инде коралын ди кайрасын ди, үткенләсен ди. Хайванны газапламасын өчен ди. Карагыз, динебездәге мәрхәмәтлек, динебездәге рәхимлелек. Хәтта хайванны чалганда да хайванны газапламаска куша. Карагыз диннең мәрхәмәтлеген. Кайбер кешеләр динне шундый куркыныч кыяфәттә күрсәтмәкче булалар. Менә мусульманнар дин шундый куркыныч, анда үтерү һәм башка төрле тираклар ясау. Юк, динебез барсыннан да ерак бу бүтән нәрсәләрдән. Хәтта нинди кеше, хәтта хайванны да газапламаска куша. Ничек инде бер гаепсез кешеләрне үтергәндәсен динебез. Динебездә вообще андый кан кую юк. Хәтта хайванга килгәндә дә карагыз ни мәрхәмәтлек. Пычакны да күрсәтмәскә. Хәтта газапламыйча гына, кисәк кенә хайванның ышкып җибәрергә. Карагыз динебездәге мәрхәмәтлекне. Уйлап фикерләп карасаң. Һәм инде әйттек инде тәмбир кабатлыбыз корбан ите инде хәерле эшкә бүленергә дидек. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Хаҗ сүрәсенең 28-нче аятында әйтә: "Факулу минһа ват'иму qani'a wal mughtar" ди. Үзегез ашагыз ди, Коръән менә шушында әйтелә. Үзегез ашагыз ди, Корбан ите бер өлеше үзеңә ашарга, бәйрәм итәргә, бер өлеше нәрсәгә? Ват'иму qani'a фахир, канагать булучы мохтаҗга, факиргә ди. Һәм галимнәр әйтә, өченче өлешен туганлык җипләрен, күршеләр белән мөнәсәбәтне яхшырту ниятеннән күршеләргә, туганнарга бирү. Мәсәлән, сыер чалдың икән, якынча бит 7 кешегә бүлгәндә плюс-минус 30 кило чыга. Менә бик җайлы 10 кило үзеңә кала, 10 кило инде туганнарга, күршеләргә, 10 кило инде факирләргә бирәсең инде. Һәм инде бар мәкрух булган хайваннар. Чалынырга ярый, әмма русча әйтсәк, нежелательно.
Ниндиләр? Әгәр дә құлағы йыртык булса, мөгезе сынық булса, құйрығы кисек булса, бу хайван тише сынық булса, бу хайваннар макрух булып тора. Әмма шалына икән құрбаннан китә, дөрес. Әмма камилерәк хайваннар бернинди җитешсезлек бу инде құрбан дәрәҗәлерәк саваплырак була. Әнин дисең гомумән құрбанга батмый. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, 4 төрле хайван құрбанга ярамый диде. Бу хадис Абу Дауд җыюнтында килә, хасан дәрәҗәсендәге хадис. Арбау ла таҗузу фи адахи. 4 төрле хайван құрбанга ярамый, бармый ди. Кайсылары ди? Фaqala аврау байин عورها ومارضة بين مرضها وعرجاء بين ضلعها وكثير التي لا تنقضي. Нәрсәде? Бер күзле хайван булса да, бер күзле генә бар, берсе инде я акланган, я гомумән күзе юк. Һәм нәрсәде? Төп-төгәл авыруы билгеле булса, ветеринар әйтә, моның шундый авырту бар. Күренә бит авырту, хәлсезләнеп ята, йөрмәй, селкенмәй, авыртуы билгеле булса. Һәм өченчесе аксак булса, акса бири, яки аягы сына. Һәм дүртенчесе инде бик каты ябык булса, сөякләре генә күренеп тора. Мондай 4 төрле хайван корбанга ярамый шалдырга инде. Һәм корбан шалына торган мал халал кәсептән алынырга тиеш. Әгәр дә син корбаның каяндыр фермага барып төнне урлап килгән сарыгың икән, бу корбаннан китмей. Банкка барып кредитка алып корбан чаласың икән, бу корбаннан китмей. Кемгәдер зарплатаны биреп бетермичә зөлемлек кылып, шушы кешегә өлешенә кирип, шушы хезмәт хакыннан корбан чаласың икән, корбаннан китмей. Ягъни шалына торган малың, шалына торган корбаның халал малдан табылган булырга тиеш, шарт булып тора. Һәм инде сорау бирәләр тиреләрен эшләтергә. Инде бүгенге көндә инде тиреләр җыелмый, ташлана инде кызганычка каршы. Әмма инде була икән шундый мөмкинчелек, тирене тапшырып, аның акчасын инде садака итеп бирергә кирәк. Бер фәкыйргәме, мәчеткәме һәм башка җиргә инде. Теге акчасын инде үзеңә калдырырга ярамый. Әгәр дә инде теге тапшыра торган җир тапсаң инде. Һәм кайчан вакыты? Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте Бухари җыентында килә торган хадистә: "Инна аввалу ма набдау бихи фи йаумина һаза ан нусалли, thumma нарҗи фананхар. Фаман фа'ала ذلك فأصاب سنتنا ومن ذبح قبل أن يصلي فإنما هو لحم عجله لأهله ليس من نسك." Вакыты башланады гаит намазыннан соң ди. Гаит намазы кылды икән, шушы гаит намазыннан соң корбан чалу вакыты башлана. Кем инде корбан намазы укылганчы, шушы гаит намазы укылганчы чална икән ди, ул вакытта инде корбанлыктан китмей, ул гаиләңә була торган гаит дигән бер ит булачак ди. Һәм кем инде ди, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, корбан гаитен намазы укылганнан соң чала икән ди, ул ди корбанны үтәгән була ди. Һәм корбан чалу вакыты тәшрик көннәре буенча бара. Безнең бит әле менә корбан чалына торган көн Зулхиҗҗаның 10нчы көне. Безнең әле 11нче, 12нче, 13нче тәшрик көннәре, тәкбир әйтә торган көннәр. Менә шушы көннәргә дә без корбан чала алабыз. Ягъни быел килә, мәсәлән, шимбә көн ул безнең корбан айты, без якшәмбе көнне дә, дүшәмбе көнне дә, сишәмбе көнне дә әле корбан чала алабыз. Әмма хәерле инде шушы иртәгә гаит көнне чалырга инде. Һәм инде менә бу тәмбир искәртеп әйтәм, корбаннарыбызга игътибарлы булыйк. Сайлаганда сәламәт, кимчилексез хайван алырга тырышыйк. Моны инде тагын кабатлап тормыйм, дөньяда тырышкан кебек ахират өчен дә тырышыйк. Һәм гаит сөннәтләрен генә әйтеп китәм, чөнки инде без иртәгә гаит, моны да искә төшереп китерә кирәк. Иң беренче бездә халыкта да таралган инде гаит мунчасы көрелде. Әлхәмдулилlah, бу сөннәттә булган гамәл, чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям гаит гысылы кыйнае. Һәм бу сөннәт булып тора безнең гаиткә барганчы гысыл кыйнап чыгу, юынып чыгу. Бу беренче сөннәт. Икенче сөннәт гаиткә барырга безнең менә матур киемнәр киену.
эшкә йөри торган түгел, менә берәр бәйрәмнәргә киенә торган һәр кешенең бит инде аерым матур киемнәре бар. Икенче сөннәт булып тора, шушы матур чиста киемнәр, зиннәтле киемнәрне киеп бару. Өченчесе хушбуй, ягъни парфюм тиерү, тәмле исләр килеп торсын өчен. Һәм дүртенче сөннәт ул юлда барганда тәкбир әйтеп бару. Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһ, валлаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Булдыра алганча тәкбир әйтеп бару. Һәм бишенче сөннәт ул җыяу бару. Әгәр дә мәчет ерак түгел икән инде, гаеткә җыяу бару сөннәт хәерле булып тора. Һәм кайтканда барган юлдан түгел, икенче юлдан кайту сөннәт булып тора. Моңа дәлил булып тора. Бухари җыентында хадис пәйгамбер Җабир радиллаһу анһу, Җабир исемле сахаба әйтә, кәне Нәби саллаллаһу алейһи ва саллям «Иза кана яуму ид халафа ат-тариq». Әгәр дә гаит көне булса, икенче юлдан кайта иде. Хикмәте нидә? Чөнки икенче юлдан кайтканда, ул икенче урам кешеләрен күрә, сәламлый, сәлам тарата һәм бәйрәм белән котлый. Безнең динебездә хәтта исәнләшүдә бер-береңә яхшылык кылып дуа кылу. Ассаламу алейкум. Аллаһның сәламе. Сәлам, тынычлык, мир, иминлек теләү. Сиңа иминлек булсын. Ва рахматуллаһи ва баракату. Аллаһтан рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Ягъни гади генә исәнмесез түгел. Исәнме күренеп тора исән икән. Берни савап та белми, берни фазиләте дә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракату дип әйтү. Бу кардәшеңә дуа кылу, аңа иминлек теләү, Аллаһның рәхмәтен теләү һәм бәрәкәт сорау. Һәм күбрәк кешегә шушы сәламны таратсаң, күбрәк хәерле. Исламның иң хәерле күрсәткече сәлам тарату һәм бәйрәм белән котлау. Тaqabbalallohu minna ва минкум. Шулай ук дуа, Аллаһу Тәгалә сездән дә, бездән дә кылган изгелекләребезне кабул кылсын дип дуа кылу. Юлдан барганда бер кешеләрне котлыйсың, сәлам бирәсең, кайтканда икенче кешеләрне. Менә хикмәте ни өчен икенче юлдан кайту. Әгәр дә мәчет ерак икән инде, машина белән бару монда гаеп юк. Сөннәт кенә үтәлми инде. Һәм 6нчы сөннәт ашамыйча бару. Беләсез инде, Гайдул Фитр, Нина гаетенә инде, ураза гаетенә дип әйтәбез бит инде, Рамазан ае тамамлангач ашап бару сөннәт булып тора. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям гаеткә чыгыр алдыннан хөрмә кабып китә торган булган. Ягъни күрсәткән, Рамазан ае бетте, бәйрәм итәм, ашым дип. Һәм монсында инде сөннәт булып тора, киресенчә ни өчен? Чөнки корбан чалгач, корбан итеннән аш, плов, шашлык пешереп ашым дип күрсәтү йөзеннән. Һәм 7нче сөннәт бәйрәм белән котлау. Тaqabbalallohu minna ва минкум дип әйтү. Ягъни сахабалар, табигъиннар бер-берсен шушы Аллаһу Тәгалә сездән дә, бездән дә кабул итсен дип шушы котлау сүзләрен тарату. Менә бу санап киткәнчә бөтен сөннәтләр корбанга кагыламы яки шушы гаеткәме? Шуларны үтибез икән, Аллаһу Тәгалә безгә әҗр савабын, аның ризалыгына ирешәбез. Буларны үтәмибез икән, гаеп юк. Әмма үтибез икән, нәрсә була? Хәерлерәк, саваплырак дәрәҗәлек була. Һәм инде соңгысы Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә: "Вазкуруллаһ фи айямин маъдудат" Бакара сүрәсенең 203-нче аятында билгеле көннәрдә Аллаһны зикр итегез ди. Һәм айям маъдудат билгеле көннәрне галимнәр әйтте, шушы тәшрик көннәре диде. Ягъни 11, 12, 13 көннәрдә тәшрик әйтү һәрбер фарыз намазыннан соң хәерле гамәл булып тора. Шуңа күрә онытмыйк, шушы тәшрик көннәрдә تكبير رأيترجع أقول قولي هذا واستغفر الله ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم